Әйләнә-тирә дөньяны тоям. Ул күңелемә үтеп керә һәм минем бер өлешемә әйләнә. Мин яктылыкны тоям һәм караңгылыкны. Мин тавышны тоям һәм тынлыкны. Заманында бөек шәһәр дип аталган урынның тарихын тоям. Идел буе булгарының алтын капкалары бүген дә һәркем өчен ачык. Мин янәшәмдәге кешеләрне тоям һәм үземне ниндидер зур гаиләнең бер өлеше дип хис итәм. Мин белемне һәм шул белемнәрнең мине ничек үзгәртүен сизәм. Монда мине хис кичерешләр биләп ала. Театр, музыка һәм бию сәнгате өчен һәр нәрсә илһам чыганагына әверелә. Бу дөньяга аның бүләген кире кайтарам. Һәм бу иҗат дип атала.